Нет, ты не ленивый. Меня бакаешь. Ты не ленивый. Мы все как ты, когда ты ленишься. Ну, да. Все, короче. Kollektivda ishlaganda bir-biringni anglash bek muhim. Bugun biz sizning bir-biringizni ne qadar yaxshi angloving'izni tekshiramiz. Kun oxirida sizni qiziqli shaxs bilan uchrashuv kutdi. O'ngishlar. Yigitlar, aytasiz, komandaga bo'linik. Kim bilan bo'lashaq? Суефа! Jingdi? Ты выиграл? Это еще раз. Суефа! Biz sen bilan birga bo'lmaymiz. Суефа! Я с Самиром. Я специально проиграл, хотел ножницы поставить. В этот раз, в первый раз я был с Дамиром, а Руслан с Айназом. Обычно потому, что мы попадаемся с Айназом, а тут у нас разные. И мне кажется, что мы хорошо даже сработали с Дамиром. Телефон. Телефон. Красавчик. Qara ka Ра, qaraka корара, qaraka коранга, qaraka коранда, qaraka корас, qaraka корага, ti син, qaraka корага, кораша. Я вообще обожаю такие вещи и считаю, что надо работать. Надо реально работать, потому что бывало очень много моментов, что мы не понимаем, что мы хотим сказать своей мимикой слов. Ой, мимикой лица. А это очень важно. Понимать друг друга, даже когда мы не слышим. N Эти, N они, N эрни, N N аз, N это, N эти, Engeme а, Eng Eng они, Engeme Enge алей, N а, ти, Yararsa Engeme айдас, Engeme Engeme хам, Game хасаплама, Мен анда дұрысын еткенде паникаға беріле башладым. Теге уже тішіншілікке беріле баштайым. Бітті. Уже нешектір юғала баштайым. Һәм бұл меңа шамады. Ненде сөзі, әрбір сөзі ауыр берілді меңа. Бұл ойын менекі түге. Кебек тыйылды. Әмбә ләкин мен мұны егітлер білән тағын біраз ойнасам, бәлкі ерендірмінді. Лик. Линии. Лик. Экскаватор. Нормально скажи, я не понимаю. Лик. Это татарский, татарша. Татарша. Әйе. Татарша сөз. Әйе. Да. Ни. Ни. К. Т. Ну ведь ты почти правильно. К. Убери просто первую букву, убери. К. Этлик. Этлик. Ай, блин, как там?
Нахуя? Кіші. Нет, вау! Кіші. Собака. Эт. Лек. Этлек. Лек. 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 Bir-birimizni anglау биримине келгенде, мындан менимче ең слабый звено мен идем. Булатка аңлата алдым кебек. Булат ничек теге минем авыздан карап битенде. Телләргә, тешләргә, иреннәргә карап аңлый алды. Свит. Свит. Шот. Шот. Красава. Мен нешікті жеген болар деп ойладым. Теге телевизор қарағанда телевизордан көрген бар мындай қойларды енді, топ-шоуларда. Теге айтады білелер. И сен теге нешікті автоматически айтасың енді. Бетім яра бұл жеңіл болар деп теге айтылады. Хей, сүйіндім да мен теге бұршылмамын да мұны айтым. Мә. Б. Мә. М. М. Б. Б. М. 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 Ма. Мә. Мә. Мәң. Мәк. Ң. А? Мәң. Мәлике. Мәлике. Мәңгелек. Мәң. Мә. Мә. Ң. И. Ң. Мә. Ң. Ң. Мә. Мәң. Мә. Мәңге. Ге. Нике. Ге. Ге. Мен. Мә. Ге. Ли. Ни. Мәңгелек. Мә. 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 Ңге. Ри. Мәң. Мәң. Мә. Мәң. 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 Мәңе. Мәңге. Мәңе. Мәңге. Мәңе. Г. Г. Мәңни. Мәңгелек. Мәңет. Г. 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 Мәң. Мәңге. Ни. Қойды. Бар ма? Да. А, болды? Да. Башлаймыз. Башлайбыз. Т. Татарча. Т. Т. Р. Нет. Т. Т. Глухая. Т. Күш. У. Күш. У. Суғу. Yok. Нихер. Буква. Т. И. Т. Т. И. Yok. Р. Т. Л. Yok. М. Дальше. А по какой-то Ж, З, И и краткой Л, М, Н, Н. ОПРС Т. ОПРС Т. Т. Рис. Ойнас білен еткенде, аңламадым нәрсені сөйлемеді ол мен. Бұл айтып қарайды тегілер, жоқ аңламаймын де, теге. Сен ойлайсың де, харф не айтам ол дейсің, или сөз не айтып бітірдім мен де. Өзің қаз айтасың де. Суғу, күш. Вот, жыл таушы. Т. Күш, суғу. Забудьте. Забудь. Yok. Окей. Т. Т. Адреналин. Тук-тук-тук-тук. Зая. Ну твоей головы. Ишек. Но, тук-тук-тук. Ишек тауышлары ма? Әйе. Ишек тауышлары. Әйе. Ол сіздің ұрықтан. Нейінде 3D тауышлары. Чикотаво. Ойнап. Т. Түн бүйік. Түн бүйік. Вот мында у себя еще один. Тауышлар. Yok. Да. Вот ишек. Ишек. Т. Т. Шоқыды. Тук. Қунақ. Тук. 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 Тауыш. Әйе, тауыш. А? Тауыш. Әлбәттә, безнең арада дуслык мөнәсәбәте, без дуслар, әмма ләкин
тулайым, бір-бірімізді аңлайбыз һәм бик яхшы итеп бір-бірімізге ышанабыз дип әйтә алмыйм. Әмма ләкин җайлап вакыты белән киләчәк ул безгә. Мин күрәм без дөрес юлда. Selam. Hayırlı günler. Ничек итеп исәнләшеп икән? Егетләр, миндә шулай шок каттык. Без моны көткән идек. Диетолог килгән көнне без Лилия Хайруллина булыр дип уйлаган идек. Дигәдер. Менә бүген Лилия Хайруллина килде. Лилия Хайруллина килгәндә сторис яздырган булган икән. Съемкаларга барабыз дип. Без аның сторисларын карап бара идек, ләкин бүген ничектер каралмаган. Без белергә мөмкин идек бит. Ләкин без белмәдек һәм шунысы белән кызыкта инде. Безне бераз генә теге шаккаттырдылар. Selam. Сәлам. Кем беләндер таныш, кем беләндер юк. Хәзер танышабыз. Отырсам ярый. Әлбәттә, торгыз. Торгыз дип дигез миңа, чөнки кайбер институтта укыйм бит, кайбер кызлар Лилия апа дип калалар минем арттан. Мен нинди апа булыйм инде. Я вот реально не ожидал ее увидеть. Вообще никак. Я, конечно, не хочу ее видеть, но когда я увидел Лилию Хайруллину, я вначале думаю, это она точно, потому что она еще была маленького роста, как ребенок, можно сказать, он такой. И потом, когда она села, такой, блин, это же Лилия Хайруллина. Минем исемем Лилия Хайруллина, кемдер беләдер, кемдер юктыр бәлки. Әйдәгез сезнең белән танышам. Дамирны беләм, Дамир Зинатуллин. Кемнән башлыйбыз? Булат Набиуллин. Булат. Мен Руслан Жиков. Айназ. Айназ? Ахунов. Ныгырак дип әйтим, танышып китербез сезнең белән, сезнең иҗат белән, гомумән эшегез белән, шушы иҗади эшегез белән, чөнки минем үземә шәхсән бик кызыклы менә шундый яшь группалар, шушындый стильдә җырлаучылар. Мин сезнең иҗатыгыз белән әз генә булса да танышып киттем. Җырыгызны тыңладым, клибыгызны карадым. Бик матур дип әйтәсем килә, бик дәрәҗәдә, тиешле дәрәҗәдә башкарылган. Һәм инде менә мен тек өзімді оқытып итеп хис итәм хәзер. Миңа теге дус кызга караган кебек карагыз, яңа зинһар, чөнки алай теге ничектер комфорт аралашырга. Менә гомумән алганда сез экспериментларга әзер егетләрме? Менә иҗатка карата. Монда хәзер бу төркемгә эләгү уже безнең ниндидер Тулайым эксперимент. әйе. Бу эксперимент һәрберебез өчен дә. Нәрсә әйтәсем килә? Хәзер искә төшә минем. Дебют чыгышына хәтле безнең чәчләр шундый теге пумалага әйләнеп беткән иде. Айназ һәр вакытта да әйтә иде. Кайчан инде без чәчләребезне алдырабыз, кайчан кистерәбез инде дип. Без һәрберебез күдрәләнеп, әллә була. Без һәр вакытта да елый идек, чәчләрне алдырабыз дип инде зарлана идек. Ләкин бер көнне вакыт килеп җитте, дебют чыгыш алдыннан безне әзерләделәр. Шуны әйтергә кирәк, мин үзем турында сөйләп китермен инде хәзер. Мин сине күргән идем сәхнә артында. Әйе, без синең белән күрештек һәм син шаккаттың. Үзгәргәнсең, мен әйтәм. Ничексең килешәме дип куркып кына инде теге кеше нәрсә әйтер дигән әйбер бар бит инде безнең татарларда, әйме. Халык нәрсә әйтер, анда мин сиңа менә дөрес фикеремне әйттем, сиңа бик килешә, миңа бик ошый. Килешә дөрестән дә. Һәм зур куркыныч кеше нәрсә әйтер икән дигән фикер. Ул бик начар минемчә. Һәм төрле фикерләр булды. Мәсәлән, син яхшы килешә дисәң, кемдер инде бу начар, бу сиңа килешми, бу синең төс түгел диделәр. Инстаграмда сиңа кемдер начар әйбер язган. Әйе, язган әйберләр күп. Ул чәч турында Дамирга менә башка берәүгә дә нинди игътибар юк. Дамирның чәче ул иң мөһиме безнең төркемдә. Ләкин мин монда үземне комфорт хис итәм. Миңа ошый, һәм инде һәрбер фикерне тыңлый башласам, алай ничектер авыррак булыр иде ул. Бу Айназ әйтмешли, комфорт зонасыннан чыгу. Димәк, син булдыра аласың. Менә моны булдырдың бит. Аннары соң тагын да кичкенә генә адымнар белән тагын нәрсәгәдер син әзер димәк. Честно говоря, я представлял ее немного другой. Почему? Потому что у меня был как бы контакт, общение с артистами. И большинство артистов, которые есть на больших сценах сейчас, они очень иногда, бывает, себя ведут высокомерно.
перед людьми, перед обычными их фанатами или там. Вот. А тут это совершенно был простой, открытый человек к нам. Я даже удивился, такой думаю, капец, артист, который там танцует перед такой большой публикой. И так открыто с нами общался, по-простому очень. Неше менә экспериментлар турында сорадым, әйме чөнки үзегез беләсез инде безнең күбрәк халык стереотип белән карый дип әйтәме образларга, әйме ниндидер читтән тыш образ ясасаң, инде ничектер сине кабул итмиләр дип әйтәме менә. Үземә дә кагылышты инде улай берләр. Мин аларны инде кичердем. Бөтен теге негатив комментарийларны кичереп чыктым инде мин. Шуңа күрә менә сез бит инде образларыгыз булгач, әйме башка җырчылардан аерылгач, әлбәттә бу ниндидер тәнкыйть уята кешедән, әйме кеше ягыннан. Менә син үзең сиздең инде, әйме сиңа Инстаграмда да яздылар. Менә шушы тәнкыйтькә сез әзерме, ничек тоясыз үзегезне? Менә әзерме сез шундый тәнкыйтькә? Biz ezeli böyleyiz gider. Biz әзерләнәбез, морально, духовно. Монда һәрберсе үзе хәл итәдер инде әзерме юк микән дип. Мин мәсәлән тулаем 100%-ка әзер дип әйтә алмам, бәлки. Чөнки тәнкыйть ул тәнкыйть, тәнкыйтьнең бит әле төрлесе бар. Тәнкыйтьнең теге менә бай мондый фу дигән теге дизлайк кына куеп җибәрергә мөмкин, или яисә мотор түгел дигән тәнкыйть бар. Мин теге килешәм, кем әйтүеннән дә тора ул тәнкыйть, әйме. Тик барыбер инде тамашачылар яза бит инде Инстаграмда шул килегә, мин Инстаграмга. Мәсәлән, теге бер образ белән чыгарасың икән фотографияны, чәчеңне буядың янда мәсәлән, әйме. Инде язып китәләр негатив комментарийлар менә. Син бит инде аны укыйсың, рәхәт түгел бит инде барыбер, кем язса да рәхәт түгел әлбәттә. Син аны кичерәсең, ничектер барыбер теге игътибарсыз калдыра алмыйсың. Менә шушы хис тойгыларны, теге шушы хисләрне тоерга әзерме? Чөнки ул булачак. Бу безнең профессияның, русча әйтеп әйткәндә, издержки профессия дип әйтәм инде. Чөнки бөтен кешегә дә ярап бетеп булмый. Ул барыбер ниндидер булса да күпмедер дәрәҗәдә стресс. Менә сез бит инде аерылып торгач башка җырчылардан сез аңларга тиеш. Шулай да булырга мөмкин икән. Монда дөресен әйткәндә әзерме дип әйтеп тә булмыйдыр. Монда әзер булырга кирәктер. Безнең бер плюсыбыз бар, ул да булса, безнең янәшәбездә бер-беребез бар. Аның безгә карата тәҗрибәсе күбрәк. Шуңа күрә ул безгә ниндидер теләкләр әйтте, безнең сорауларга җаваплар бирде. Тәнкыйтьләр күп була диде. Шуңа күрә бик каты безне тәнкыйтьләмәгез. Без барыбер бөгелмичә, сыгылмыйча эшләячәкбез. Белегез шуны. Менә киләчәктә нинди үзегезгә ниндидер максат куйдыгызмы сез? Менә бергә эшлисезме хәзер? Бар бит кеше нәрсәдер турында хыяллана. Менә без шушындый дәрәҗәгә җитәргә тиешбез дип ниндидер планка куйдыгызмы үзегезгә? Яисә менә ничек бара, шулай бара? Менә ничек күз аллап эшлисез? Безнең бер зур максатыбыз бар. Ул да булса, заманча музыка аша, заманча таләпләргә сыйфатлы музыка ясап, әлеге җыраша, музыкаша татар яшьләргә татар теленә кызыксындыру яту. Безне күреп, безнең иҗатны күреп, без заманча музыка белән яшьләр кызыксына башласын иде. Менә минем уйлавымча бик мөһим. Башласыннар иде. Булай бер минемчә бик мөһим музыка, тел саклауга, тел үстерүгә, бәлки кемдер игътибар бирмидер теге. Кеше бит бик еш музыка тыңлый. Менә теге халәтенә туры килгән менә хәзергә. Теге бик моңсулана икән, моңсу ки тыңлый миндә кайфын күтәрәсе килә икән теге ничек тизрәк җырлар. Алар менә татар телендә булса, минем уйлавымча, яшьләр тыңламас иде мәсәлән теге чит телдәге җырларны я рус телендәге. Үзе бездә менә шундый сыйфатлы музыка булса, күбрәк тыңланыр иде дип уйлыйм мин сезнең белән килешәм. Шуңа күрә үзем дә шундый юнәлештә эшлим. Кемдер аңлыйдыр инде, кемдер аңламыйдыр бәлки. Олырак кешеләрне тәнкыйтьләргә яраталар. Менә нигә шундый кием киеп чыккан, булай мондый җырлый, моңсыз, нисез дип инде үзегез күрәсез, укыйсыз, беләсез. Миңа гына карата түгел инде мондый тәнкыйтьләр. Тик яшьләргә ассортимент кирәк дип уйлыйм. Татар җырларында, татар эстрадасында ассортимент булырга тиеш. Һәр кешенең үз яраткан стиле бар. Ул стиль татар эстрадасында булмаса, әлбәттә ул башка чит җырларны тыңлаячак. Шуңа күрә мин сезнең менә фикерегез белән килешәм. Бик дөрес аңлыйсыз, дөрес юнәлештә барасыз дип уйлыйм.
шушы группагыз белән. Не знаю, чем-то меня берет, не знаю чем. И вот реально мне очень понравилось с ней беседовать. Я очень удивился, когда она пришла. Это классно вообще. Когда живой общаешься с артистом, который уже на сцене несколько лет, и у него брать какой-то опыт и слушать его вообще очень приятно было очень слушать. Senin bizning Türkümge qarata kengәш һәм теләкләрең. Сез инде яңа иҗат төркеме буларак, сезнең теге амбицияларыгыз күп, идеяларыгыз күп. Һәм кемдер нәрсәдер әйтте дип, теге кайгырып, үз юлыгыздан китмәскә, куйган максатларыгызга ирешергә ясым дип телим. Чөнки бу бик мөһим. Сез төркем, сезнең үз фикерегез бар. Сез бергә, сезнең бар фикер, максат. Менә шушы фикерегезне җиткерә белсәгез, шул мөмкинлекләрегез булса, бу бик яхшы. Бу сезнең төп максатыгыз дип әйтим мин дә, чөнки сез берләшкәнсез. Сезнең уйларыгыз, карашларыгыз туры килә. Караш, сезнең төркемегездә караш дип атала. Сез инде бу сезнең өчен теге бик мөһим. Әгәр дә шушындый группагыз шулай дип атала икән, менә сез шушы карашыгызны җиткерә белергә тиеш. Һәм инде нәтиҗәсе булсын. Шушы карашыгызның дип әйтәсем килә. Сез көчле, сез яшь, амбициоз, булдыра аласыз. Һәр нәрсә тормышка ашсын дип телим. Сез булдырасыз дип әйтәсем килә. Чөнки беләсеңме нигә? Нигә? Чөнки бу караш безнең караш. Biz onun üçün jir әзерләгән идек. Гомумән без аны бергә кабатлый алмадык. Мин аны әзрәк уйнадым, ничегрәк кайда нәрсә уйнарга икәнен уйладым. Егетләр белән җыелышып булай җырламадык, репетировать итмәдек. Шуңа күрә ничектер экспромтом килеп чыкты ул. Әзрәк dürüst түгел ноталарга электем инде. Гафу итәрсез. Нәтиҗәдә менә мондый фикергә килдем. Безгә биргән мөмкинлекләр белән файдаланырга кирәк. 100%-ка түгел, 200-300%-ка. Безгә бирелгән бүлмәләр, безгә бирелгән дәресләр, безгә бирелгән мөмкинлекләрне булды, әйдәгез, ял итик дип утырырга түгел икәнен аңладым.
Чөнки бер кайда да моның хәтле шөгыльләнгән кебек, безнең белән шөгыльләнгән кебек, беркем белән дә шөгыльләнмиләр. Моны Лилия безгә ап-ачык әйтеп бирде.